Хәйрле иртәләр, мөхтәрәм милләттәшләр. Без кабат эфирда. Студияда мин Галия Гемаддинова. Бүген 15 февраль Әфганчылар көне. 80-нче елларның иң шомлы вакыйгасы Әфганистанда барган сугыш. Бөек Ватан сугышыннан соң илгә килгән икенче кайгы. 9 ел, 1 ай, 19 көн барган канлы бәрелештә меңнәрчә яшьләр гомере өзелде. Уйлап кына карагыз, туган илгә 15 мең кургаш табут, 36 мең яралы солдат кайтты ул чакта. Бары тик 1989 елның 15 февралендә генә соңгы совет солдаты Әфганистан чиген атлап чигү бәхетенә иреште. Бу көнне әлбәттә онытырга ярамый. Шушы кытычкыч бәрелештә катнашып, бүгенге көндә исән булган барча мөхтәрәм милләттәшләремә ихлас күңелдән саулык телим. Ә инде яукырыннан кайта алмаган һәрбер милләттәшнең урыны җәннәттә булсын иде һәм истәлекләре мәңгелеккә йөрәк түрләребездә уелып калсын иде. Тапшыруыбызның дәвамы булып музыкаль кытлауларны башлыйбыз. Экраннар алдына иске кулаткыда гомер кичерүче Әлфия Дамировна Ханбикованы чакырып калам. Бүген ул үзенең туган көнен каршы ала, дип язалар кыдасы Рафик Абдрахманович, кыдагыйсы Дина Миясәровна Балакова шәһәреннән, карт кыдалары Миясәр Абдулхакович һәм Факия Миралиевна, уллары Илдар, хатыны Юлия, балалары Радик һәм Милана. Кыда-кыдагыларың әйбәт булса, ярты тормышың уңа диләр. Безнең бөтен тормышыбыз уңды. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә үрнәккә куярлык, ихтирам итә алырлык әйбәт кыдалар бүләк итте. Алар һәр чак ачык-шат. Бер кайчан да аларның арган, булмаса ачулы йөзләрен күрә алмыйсың. Кунак итеп каршылап, җылы сүзләр белән озатып калалар алар һәр чак. Менә инде кыдагыебызның да матур туган көне. Кадерле без, рөхсәт ит сине матур бәйрәмең белән ихластан кытларга. Чын күңелдән бары изге теләкләребезне генә сиңа юллыйбыз. Саулык тулы озын гомер, бәхетең тулы һәм түгәрәк булсын. Сезнең белән бергә шулай дус туганнар булып мәңге яшиек. Кытлап сине юбилеең белән якты кояш сипсен, җылысын. Синең өчен алып килсен һәр таң бәхетләрнең иң олысын. Бүген кояш сиңа гына диеп бүләк итә аппак көннәрен. Шатлык белән үтсен гомерләрең, якты булсын килер көннәрең. Бәйрәмең белән тәбрик итеп, синең өчен яусын аппак карлар. Алда сине көтеп торсын бәхет тулы имин еллар. Җырга моңга күмик бәйрәмеңне, матур җырда үтсен гомерең, шатлыклардан йөзең балкып торсын. Күтәренке булсын күңелең. Хөрмәтле Әлфия Дамировна, юбилей бәйрәмегез матур, күңелле үтсен дигән теләк белән безгә Балакова шәһәреннән Рафик Абдрахманович, кыдагыегыз Дина Миясәровна, карт кыдагыз Миясәр Абдулхакович һәм Факия Миралиевна, уллары Илдар, хатыны Юлия, балалары Радик һәм Милана яздылар. Иң якты хисләрен кушып, алар хәзерге бик матур һәм күңелле җыр ашада сезгә җиткерәләр. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйбыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә
сиңа сәлам тапшыруы әле беренче тапкыр матур хатын-кызлар игезәкләрне котлау бәхетенә иреште. Бүген Иске Мастак авылында туып үскән ике гүзәл чәчкә Ханбикова Венера Равиловна һәм Шабаева Эльмира Равиловна да үзләренең алтын юбилейларын каршы алалар. Якыннарыбызга 50 яшь тула. Беренче котлау хатын яраткан әниебез, сөекле хатыным һәм газиз әбекәебез Венера Равиловна Ханбиковага юллыйбыз, дип язалар тормыш иптәше Ришат, кызы Әлфия, улы Наил һәм оныгы Амир. Рәхмәт сиңа, кадерлем, бу дөньяга туганым. Минем язмышымда бар булуың өчен, мине бәхетле иткәнең өчен, дип башлый үз сүзен Ришат абый. Сине күрсәм, балкып кояш чыккан, гөлләр чәчәк аткан шикелле. Саф сөюең белән җылыттың да, үзгәрттең дә син минем күңелне. Рәхмәт әйтәм барлык туганга, син минеке генә булганга. Рәхмәт әйтәм газиз әнкәйгә, сине миңа бүләк иткәнгә. Сөйкемле карашың кояшка тең, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Янәшәмдә сине тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Әнкәебез, әбекәем, син бер кем белән дә тиңли алмаслык газиз, бердән-бер кадерле затыбыз, безнең өчен дип дәвам итә балаларыгыз. Язлар кебек нәфис, җылы да син, безнең өчен айдай яктысың. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без, сынмый, сыгылмый. Әткәебез белән яратып, сөйеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә, безгә сиздермәскә тырыштыгыз. Нәрсә генә эшләсәк тә, сиңа булган рәхмәтләрне һич кенә дә әйтеп бетерә алмабыз. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Булмасам да синең яннарыңда, янәшәмдә кебек йөрисең. Һәрбер сүзең, һәр киңәшең белән яхшылыклар гына телисең. Син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә, балаларыңа бирдең. Бәхет нуры япсын күңелне. Хөрмәтле Венера Равиловна, якыннарыгыз сезне яратып, сезгә сокланып, сездән яшәү көче алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы белә. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә якыннарыгыздан музыкаль бүләк булып яңгырый. Yürəgin tipsin
Бәхетлеләр генә игезәкләр булып туалардыр, дип язалар Ханбиковлар гаиләсе. Әлфия Равиловна, тормыш иптәше Ришат, кызлары Әлфия, уллары Наил һәм оныклары Амир. Минем бүген ярты җаным, язмыш бүләгем, игезәгем Шабаева Эльмира Равиловна шулай ук алтын юбилеен каршы ала. Гомер буе безнең бар бәйрәмнәребез дә уртак. Шатлыкта да, кайгыда да бергә булган якын кешем минем. Җаныкаем, Эльмирам. Безне синең белән бик нык туганлык җепләре бәйли. Хәлләрем начарайып, башларым авырта башласа да, иң башлап синең турыда уйлап куям. Әгәр инде кәефләрем әйбәт булса, мин шатланып, аның да хәлләре әйбәттер дип уйлыйм. Гомер буе терәк булып безгә үрнәк иттең сабыр сыйфатын. Әнидән соң иң сөекле кешем, игелекле игезәк канатым. Безнең өчен изге гамәлләрең мең игелек булып кайтсыннар. Рәхмәтеңнән ташламасын язмыш, фәрештәләр гомер язсыннар. Сынауларга бирешмичә яшә, ташламасын Аллам рәхмәте. Рухың көчле, гомерең озын булсын, язсын тигезләрнең бәхете. Олы җанлы игезәгем, синең йөзең ай кояштай балкып тора. Син һәр чак төпле киңәшләрең белән безне шатландырасың. Үзеңне дә Ходай матур тормыш, муллык, яңадан яңа шатлыклар белән куандырып торсын. Сандугачлы таңда күзен ачып, ромашкалар карый дөньяга. Кояш сибә нурын кызганмыйча, җирдә Эльмирабыз син булганга. Хөрмәтле Эльмира Равиловна, алтын юбилейларыгыз котлы булсын. Гомер уртасында килгән әлеге күркәм бәйрәмегез белән тәбрик итеп, бүләккә җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Гомерләр ага су кебек, үтә яшьлегем җилкәннәр җигеп. Соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак. Yazda kaman uylarım, yegire yıllarım, Bırılıp karadım küzün yaprak, kıyılsa da yazda kaman uylarım. Ötken gümürge, türlüsün turu kildi gürülge. Sağış kaplasa ayaz kugünü, şatlık yılmayıp açtı күңелini. Yegire yıllarım, barılıp karadım küzün yaprak. Yazda kaman uylarım, yegire yıllarım, bırılıp karadım küzün yaprak. Kıyılsa da yazda kaman uylarım. Рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга, сөйгән ярыма, туганнарыма. Яшисе килә дуслар булганда, яшьлек дарманы янып торганда. Йөгерә елларым, борылып карадым күзен яфрак. Kıyılsa
hamon uylarım. Оклык ява бүтін тирә-юнгә, сафлык ява карап туйгысыз. Оклык белән, сафлык белән генә яшә кызым, туганыбыз сагыш кайгысыз. Шундый юллар белән башлана безнең почтага Сызрань шәһәреннән килгән котлау хаты. Бүген 15 февраль көнне безнең яраткан кызыбыз, сеңлебез, апакаем Алсу Рөстәмовна Мифтахутдинова үзенең матур 21 яшьлек туган көнен билгели. Шул уңайдан аны без әнисе Зөлфия, әтисе Рөстәм, апасы Гүзәл, җизнәсе Наил, племянницасы Айсалушка чын күңелдән сезнең тапшыруыгыз аша котларга булдык. Яраткан кызыбыз, синең гомер юлларың матурлыкка, сафлыкка, гөл чәчәкләргә күмелеп үтүен телибез. 21 тапкыр аппак кышлар бүләк итә якты көннәрен. Бәхет белән үтсен гомерләрең, котлы булсын туган көннәрең. Алда сине олы юллар көтә, бәхетләргә диләр ул юрау. Чәчәкләргә кырау төшсә, узар, намусыңа төшмәсен кырау. Бакчада үрмәгел, кояшка үреләгел, җылысын, яктысын тойганга. Гөлләрдәй үрелеп, назларга теренеп, яшә син, кызым, бу матур дөньяда. Сәламәт бул, балкып яшә һәрчак, чиста булсын синең күңелең, тиңең белән тигез итеп яшә, матур җырдай булсын гомерең. Кадерле сеңелем, апакаем, чын күңелдән сине бу матур туган көнең белән котлыйбыз. Киләчәктә мәхәббәтең ташып торсын, йолдызлы аяз көгендә бәхеткәең ак болытларга ашып торсын. Яшәү ялкының һич тә сүнмәсен, мәхәббәтең, хис тойгыларың сүрелмәсен, җан бәгырьдән түгелмәсен, юлларыңа бары гөлләр сибелсен. Яшьлек бакчасында чәчәк аткан ай чәчәге кебек серле син. Җан аклыгың белән сөендереп, бар дөньяны бизәп яшисең. Яздай матур булсын гомер елың, өметләрең һәрчак аклансын. Янәшәңнән һәрчак җитәкләшеп, саф мәхәббәт бәхет атласын. Алсу, февраль айы ул кыш белән яз фасылы көрәшеп, җанны җылыткан, йөрәктәге хисне дәрьяга әверелдергән иң гүзәл вакыт. Сезнең күңелегездә дә көн дә кояшлы, көн дә аяз булсын. Әниегез Зөлфия, әтиегез Рөстәм, апагыз Гүзәл, җизнәгез Наил һәм племянницагыз Айсалушканың шушы якты теләкләре белән бергә без хәзерге дәртле, матур җырыбызны да бүләк булып сезгә җибәрәбез. Рәхим итеп тыңлагыз. Günün bugün senin dünyaya kilgen günün bu min deyip bar jihanıga şat haber bergen günün kutlu bulsun seni dünyaya kilgen gün zenger kukke ismini kıyaş uyup kuygan gün kutlu bulsun seni dünyaya kilgen gün zenger kukke ismini kıyaş uyup kuygan gün Rəhmət ətiyəniyinə Sin bulğanğa bu jirdə İngizgi tiləklər dilim Dusqayım sina mində Qutlu bulsun Sin dünyağa kilgən gün Zəngər kukkə ismini Qıyaş uyup kuyğan gün Qutlu bulsun Sin dünyağa kilgən gün
зәңгәр күккә исемеңне кояш уеп куйган көн. Булсын һәр чак җан юатыр, иң кадерле дусларың, йөрәгеңдә дөрләп турсын мәңге яшәү учагың. Котлы булсын син дөньяга килгән көн, зәңгәр күккә исемеңне кояш уеп куйган көн. Котлы булсын син дөньяга килгән көн, зәңгәр күккә исемеңне кояш уеп куйган көн. Котлы булсын син дөньяга килгән көн, зәңгәр күккә исемеңне кояш уеп куйган көн. Котлы булсын син дөньяга килгән көн, зәңгәр күккә исемеңне кояш уеп куйган көн. Зәңгәр күккә исемеңне кояш уеп куйган көн. Шуның белән кабат тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Мин сезнең белән хушлашып, тыныч көннәр телим. Ә инде электрон хатларыгызны көтеп калабыз. Языгыз, җавапсыз калмас.